Кадерле туганнар, безнең менә жюри рәисе сүз сорый. Сүз сорый, ләүкәдән төште, артык кызган. Тазияк Комганырович Мунчалабаш үзенең тәрҗемәчесе Розали туташ белән. Рәхим итегез. Рәхим итегез, әзрәк чирләбрәк киткән икән, кызуы өстерәк булган, башына нәрсә тигән. Рәхим итегез, Тазияк Комганырович. Шушы бүгенге конкурс сезгә ошадымы? Ә? Нормаль. Нормаль. Dankeschön. Бөтен дөнья берләштерелгән ләүкәләр ассоциациясе исеменнән сезне уңышлы чыгыш ясавыгыз белән тәбриклибез. Ярар, тик кенә. Нормаль. Нормаль. Und ассоциацион ләүкә. Окей, массаж. Я. Кылтыр-мылтыр, шылтыр-пылтыр, шоркин-поркин, татаришин конфетка моя. О! Фестиваль! Медалин. Медален und Nein, nein, медален. Лауреат. Кадерле тамашачылар, лауреат, диплом, значоклары вагон белән Зеленодольскида тукталган. Берсе көнгә кайтып җитте һәм бирәбез. Ә бу Кукмарадан килә торган вагон Зеленодольскка туктаган, әйме? Я, я, я. Кондыр, шунтан, он бане, во, мы тагын киттек. Ярар, ярар. Рәхмәт, рәхмәт. Менә җәмәгать. Конкурс уздыра башласаң, менә жюри шушы хәлгә килә инде. Ләкин инде без җәмәгать аңа каушап калмадык. Бүген безнең лауреат исеменә лаек булган артистыбыз Мунча ташының Ләүкә 95 лауреаты Камил ага Гыйльмулла. Мин балык тотарга яратам, бигрәк тә кыш көне боз астыннан, ә үзем боз өстендә булам. Һәм иртүк торып рәхәтләнеп чыгып киттем, малай. Бервакытны машина белән чыгып киттек. Ләкин машинабыз ватылгач, кире борылып кайтырга туры килде. Әкрен генә ишекне ачтым да, карчыгым янына, юрган астына шыш! Ә карчыгым йокы аралаш әйтә, Бигрәк кулларың суык, әллә тышта бик суыкмы? ди. Мин әйтәм, Әйе. Ә минем теге ишәк балыкка китте тагы, дигән була. Камил ага Гыйльмулла. Ләүкә 95 конкурсы лауреаты Салих Төхвәтулла. Бер бәләкәй генә малай әтисе белән ашарга утырганда әтисенә, Әти, ашарга утырганда кулыңны юып утырырга кирәк, ди икән. Әтисе тегеңә, Молокосос! Әйт сүзеңә! Шуннан теге малай үпкәләп әтисенә, Ә-ә, син үзең одеколонсос, ди тегеңә. Салих Төхвәтулла. Ләүкә 95 конкурсы лауреаты Гамил Әсхәдулла. Бер әби чирләп киткән дә врачка килгән. Ну, врач карап торган да, әби, иртәгә безгә анализга сидегеңне алып кил, ди икән. Әби ашыга-ашыга кайтып киткән дә, тиз генә алып та менгән һәм биргән. Әби, иртәгә анализны, анализыңны алырга килерсең, ди икән врач. Әби инде икенче көнне менгән дә анализын алырга инде килеп күргә врач әбигә әйтә икән. Әби, җан кисәгем, син безгә бит ялгыш кичә сидек урынына көнбагыш мае алып килгәнсең, ди икән. Әбиең карап торган да, Әйтәм аны бу ике-өч көнне бәрәңгем көя дип әйтә, ди. Гамил Әсхәдулла. Ләүкә 95 конкурсы лауреаты Ульяна Князева. Нургали бала тудыру йортына килә һәм тәрәзәгә кычкыра. Хатын, әйт тизрәк, кем, малаймы, кызмы? Эй, малай инде, малай! Кемгә охшаган? Эй, син аны барыбер белмисең инде! Ульяна Князева. Ләүкә 95 конкурсы лауреаты Мөсәвәрә Садыйкова. Иртән искән җәйге җилләр чәчәк. чәчләремне тарата. Иртән искән йомшак җилләр чәчләремне тарата. Артист халкы шундый инде кул чапканны ярата. Артист халкы шундый инде кул чапканны ярата. Мөсәвәрә Садикова. Ләүкә 95 конкурсы лауреаты Рөстәм Рахманкул. Мин үзем җәмәгать балыкчы, җәен дә, кышын да балыкка йөрим. Шулай кыш көне бер 30 градус бар, салкын, балыкка барырга уйладым. Иртән әйберләрне җыйдым да, выш, чыгып киттем остановкага. Торам, малай, торам, салкын инде, туңып беттем, автобус юк. Мин әйтәм, Рөстәм, дурак син. Мин әйтәм, шундый салкында кем йөри? Бар, мин әйтәм, хатының янына кайт та, кереп ят юрган астына, җылы юрган астына. Борылып кайтып киттем дә, җәмәгать. Тиз генә өйгә кердем, хатын йоклап ята. Выш, юрган астына. Ятам җылынып. Хатын бер заман сорый. Нәрсә? Тышта салкынмы? Мин әйтәм, сез салкын. Ә минем дурак бүген балыкка китте, ди. Рөстәм Рахманкул. Ләүкә 95 конкурсы лауреаты Илфат Абдулла. Бер кыз телефоннан үзенең сөйгән җегетенә шалтырата. Җан кисәгем, безнең өйдә эт тә калмады, әйдә кич белән безгә кил, ди. Җегет әйтә, нишләп, әтиең дә өйдә юкмыни? Кыз әйтә, әти өйдә дә, ну нишләптер кичә аягын бик каты авырттырган ул, ди. Йокы бүлмәсеннән чыкмый да, ди. Җегет әйтә, җан кисәгем, килеп йөри алмам шул, кичә әтиең тибеп аягын авырттырган җире минем дә бик каты авырта, ди. Илфат Абдулла. Безнең кунагыбыз Алмаз Хәмзин һәм аның музыкантлары. Ике чебен, ике черки очып бара икән. Кисәк берсе туктаган, икенче сорый ди. Нишләп туктадың? Күзгә чебен керде дип әйтә ди. Шуңа күрә, хөрмәтле тамашачылар, сезнең каршыгызда бүген күп сөйләп вакытыгызны алмадым, сезнең күзегезгә чебен булып керәсе килмәде. Алмаз Хәмзин. Ләүкә 95 конкурсының музыкасын, музыка өлешен бизәде Альберт Абдулов. Тавыш режиссерыбыз Сергей Хорожев. Театрыбызның җитәкчесе Татарстан атказанган мәдәният хезмәткәре Шәмси Закиров. Рәхмәт, рәхмәт. Чын күңелдән менә бит. Инде кадерле туганнар, безнең сезгә тагын бер җырыбыз, театрыбызның гимны. Безнең күңел булыр иде, сезгә шифа. казанлылар, менә шулай иттереп Ләүкә 95 конкурсы азагына җитте. Конкурска катнашканыгыз өчен барыгызга зур рәхмәт. Исән-сау яшәгез, көлеп яшәгез һәм һәрвакыт исегездә тотыгыз, бер минут көлү 327 грамм свежий бәрән итен алыштыра. Сау-сәламәт булыгыз!